Шығарылышына қойғылы хабар білән дәвам итәбез. Күренекле диктор Татарстан радиосы ветераны Мәриям Арсланова 97 яшендә вафат булды. Ул радиода 30 ел чамасы эшләде. Кабатланмас, үзенчәлекле тембрлы, күкрәк тавышлы алып баручы халык мәхәббәтен яулады. Аның осталыгын бөек диктор Юрий Левитан да югары бәяләгән иде. Сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Күренекле радио дикторы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мәриям Ислам кызы Арсланова бай мирас калдырды. Бик күпләр Мәриям ханымны Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшләгән, аннары Казан мәктәпләрендә мөгаллимлек иткән елларын сагынып искә ала. Шулай да аның талантының чын мәгънәсендә балкып, ачылып киткән чоры Татарстан радиосында хезмәт куйган вакытка туры килә. Шушы елларда ул тормыш юлдашы, күренекле нәфис сүз остасы Айрат Арсланов белән иң турып, татар теленең саф, камил эталонын булдырды. Радиода дикторлык мәктәбен үстерүчеләрнең берсе булды. Бик күп дикторлар, Фуат абыйлар, Камал апалар белән бергә эшләгән, тәҗрибә туплаган һәм Татарстан радиосында якты ис калдырган Мәриям апа узак еллар кызганыч соңгыларда авырып торды, ләкин безнең коллектив белән араны үзмәде. Алар киләчәккә дә матур, яхшы эшли торган иҗатчылар, галимәләр калдырдылар. Мәриям апа әйбәт, кешелекле, яшьләргә ярдәмчел кеше иде. Хәзерге вакытта радио фондында Мәриям Арсланова алып барган тапшырулар, әдәби-музыкаль программалар, радиоспектакльләр саклана. Алар киләчәктә дә эфир киңлекләрен бизәп торыр. Халыкка игелекле хезмәтен калдырып киткән шәхеснең исеме онытылмас. Мәриям апа безнең өчен аннан сөкилгән буыннар өчен эталон, данлыклы гаилә, Айрат абый Арслановлар, мин радио комитеты, телевидение комитеты исеменнән барлык якыннарның, туганнарның холык кайгысын уртаклашам. Ходай сезгә сабырлык бирсен, инде Мәриям апаның урыннары җәннәттә булсын. Мәрхүмне соңгы юлга озату мәрәсименә элеккеге хезмәттәшләре, иҗатын сөючеләр килгән иде. Мәриям Ислам кызы изге Рамазан аенда бакыйлыкка күчте. Урыны оҗмах түрендә булсын.